Oops. But mama, I'm in love with a criminal, and this type of love isn't rational. Хаумыгыз кадерле достар, менің ыргамда Алмаз Караголов, Башкортостандын вайнері, патриот. Шуга уга бүгін кунакка келдім, һәм музыка булырга тиеш. Мен келдім. Блин, музыка қоймай ғана қарады. Реально музыка қойырмын. Бuyurun. Фигня болса. Хені күпме вайындарыңды қарап барам ебет. Әй. Шунан һорау бергем килә. Мына хені вайындарың беренсе урыс телендә булды бит инде. Әй. Шунан капыл башкорт теленә күсеп алып киттең. Ни өчен ондай решение принял? Так, не үсін мен ондай реске ғана переход эшләнем. Әй. Сөнки, біздің башқұрт вайнерлары әдеуітінде өт. Әй. Урыс вайнерлары көп бетінде. Әй. И урыс, өйдіңде развивайтер үшін өт, башқұрттар сөп дегені, қарағандар үшін, бұл башқұрт бұл бедеке, бұл біздің вайнер деп қарағандар үшін, мен башқұртса вайнер түшір баштым. Просто мен өйдім патриот өйдім башқұртстанда. Өйдім башқұрт сөп шоға мен только, башқұрт тілін өстерер үшін, шының үшін мен башқұртса түшір. Хөдімтә бармы бұлай? Бар. Хөдімтә бойынса, мені, башқұрт тіліне мен түшір баштағас, мені сәрлі группаға поддерживать ететіні, рахмат сәрлі. Шуға қарап енді мен тегін, өйдім аудитория алдым, башқұрт аудиторияған татардар да мені қарай, орыстар да қарайдар, казақтар да қарайдар мені. Даже мен әйтілер, орыстар әйткендері бар. Мен неме әйткеніңді вообще аңламаным, хедің тілегді аңламайым, әлінде менің үшін как китайский язык, но хен түшірәңі, то, что, смешно, менге что язғандар бар. И шол, менге көп мегештер язғандар бар. Мұна хен түшірәңі, хен молодец, хен развиваться айтаң, хені қарау, көңілді, красавчик, дальше продолжать, аншындай мотивациялар үшін, кеше, мұна мен өйдім алға барам. Вдохновение келе, идеялар келеп тұра, шоға Аллаға шүкір хейбет енді. Мына кай бір яштар бары урыстарға подражайтып урыса төшерәләр. Алар аңламайдар ма башкорт теле үсешү керек икәнен? Нисек уйлыйм шуны? Аңламайдармы дип, аңлайдардыр инде. Әмма ләкин ул кешенең һәрберенең үзеннән тора инде. Мен просто үзем нык патриот кеше булгас, мен прям башкорт телен күреп калам, мен теге башкорттарды күреп, урамда күрһәм дә даже башкортча сөйләшеп китеп, короче, мен сөйләшкәннәрне күрһәм, мен үземә, күңелләр рәхәт булып. Үзең кушылып сөйләшеп алып киткәнең бармы? Бар, конечно. Кылыгысың даже поднимать. Мына урамда, мәсәлән, башкортча сөйләшеп китеп баралар, я магазинда сөйләшеп торалар башкортча, һин күңелеңә йылы булып китте, башкортча сөйләшәләр. Инде, "Хей" дип нимәләр әйтеп киткәнең анда. Теге, если мен теге улар унда теге, "Шапимең теге, короче, баланы тукмананы мәкәй сөйләштәрдә митке, "Хей, мен дан тукман" дип, я һәм короче, тыгылып тормайм, потому что мен эш түгел дә. Если улар үзләрен сөйләшеп торса, үзләренең проблемаларын дуслар сөйләшеп торса, мен тоже тыгылмайм. Бала теге, если кызлар монда теге бер шаяртын карап, основном, короче, танышлар, олар күреп калар, Алмаз китеп бара, шуның белән шаяртып әйттеләр. Шунда мен берәмәй әйтеп китергән. Алмаз, мына алтынай һине теге тапкыр сторисында язып куйды, кәмит кеше дип, шулай бит инде, әйбәт. Кәмит кеше микә ул? Кызык кеше. Шан. Мен белмәйм, кәмит кеше кызыклы кеше ала икән. Мен типа кәмит, короче, униженный икән. Мен бездә, короче, кызык кеше ул просто кызык кеше дип әйтләр. Бездә анда әлендә теге банзарда анда күдәр юк, белмәйм. Литератур, әдәбият теле. Әдәбият телдә шулайдыр. Бездә кызык булай. Шулай. Әре ягынаны. Алмаз, мына теге тапкыр сторисында күргәйм, алтынайдың анда ул һине язып куйган кәмит кеше дип. Шулай бит, кызык кеше дигәндә аңлата. Һәм үзеңә нинди рольләр ныграк якын? Кызык кешене уйнаргамы, әллә отрицательный насар рольдә башкарыргамы? Үзең сән кем дип күрәһең үзеңдә күбенсә? Мин үземдә, мен барыр. Вот реально мен барыр. Мен үземдә отрицательный дип кешеләр күрәм, менә теге насар кеше дигән һәм арак бит. Үземдә һәйбәт кеше һәм күрәм. Социалка төшергәндә лә мен үземдә күрәм. Кызык берәй драйвовый, чёткий гына берәй. Мен тоже үземдә күрәм. Белмәм,
рольдан уйнана тора инде. Мына кара, мәсәлән, һине берәй режиссер сакырган ди. Уйнарга берәй маньяк ди, который урамда анда кешегә ата, либо дробовик тотып кешене өенә килеп атып үтерә, сәнсә. Вот. Акса төләһә барам. Я, акса түләһә кем булһа бара. Ай. Мен һораргым килә. Шул рольдә ысынлап та кереп, үзеңдән кәмит кешене алып, шул рольгә вливаться итә алырмын ул. Аларның инде кыен түгел дә. Коркмас кешегә реально. Вот. Кыен түгел монда. Үсү. Белмәм, кыенлыгы юк монда. Просто имерсе кеше ул режиссер түгел, аңлата берет иш. Ул һиңа аңлатырга тиеш, короче. Һин ул һинән нимәкә яши тирә, нимәкә һинән күргә Ул киләш. һинең башыңа халырга тиеш. Ул һинең прям вот һинең күзең алдында ошо китапта астырга тиеш. Менә мин ошонда күрәм, например, менә ошонда һин тораһың, короче. Менә һин ошолайрак, короче, һин ошондайрак кеше, менә һинең ошондай кулдарың, менә, например, менә ошондай 5 бармак, бында 5 бармак. Бис аңлатһа матур итеп. Мин әйсе уның теге әйткән һүздән кеше-кешегә һөйләшкән сакта бит, аңлатһалар бит, улар ике кеше һөйләшеп утырган сакта икенче кеше аны икенчеләй башламаган может. Потому что теге бывает такое, то что вот һөйләһең, Игра престолов турында, нәмәкәй турында, ал кеше ул нәмәкәй дә карамаган, вообще сериаллар карамаган, китаптан, ну, китап түгел ладно даже. Белмәм, берәй компьютерный уендардан башка белмәгән күрмәгән кеше, оның воображение, грубо говоря, ул бер компьютерная игра и всё. Ол теге нәмәкәй, короче, теге фея булган, лунчик нәмәкәй кем белмәй, грубо говоря. Шуңа күрә, О, Counter-Strike можно погонять, GTA 5. шуңа күрә мин GTA 5, Counter-Strike уйнаган Як, кешеләрне Әйе. алмайм үземнән. Әйе. Мен уйнайм булай. Но уйнайм танк. Но уйнаһаң да. Вот һинең бала сакта нинди кушаматың булды? Шланг. Ни өчен алай әйттеләр һин? Ну потому что мен одан була торган, короче, теге нәдек була торган. Ул жестко түгелме? Жестко. Ну мен өчен вообще жестко була торган. Но мен сакана теге мен теге нык тиедниттем менде. Нык тиед повзрослел. И мен понял то, что это, ну, всего лишь шутки нәмәкәй, короче, недолго. Шу гауга үсегергә кирәкмәй тинең дип. Вообще үсәргә кирәкме? Мен шланг булды, нигга булды, короче, нигер. Хапкара алдырам, потому что авылда үсте кояш 24/7 битен. Шуга, короче, кояш теге яктырып тик торгас, эштең, күрең, тормаң, немештең. Вис кояш килә, немештең. Онда һин тегене, ой, я загорел, он тиң надо крем после этого загара или до загара, загара. Шает, хөртүп немештең, нет возможности онда, һинең вакытың юк була. Һиңа либо эштең, либо эштемәһәң, тукмалаһың тигән. Загара. Ну, әлләнәһәң инде, шает немештең. Шуга тышта йөрүең, футбол уйнайһың, бит менә теге кискелек футбол уйнайһың. Иртәнсәк, например, эштәң да, укуның да, отработканы килдең да, короче, потом кискелек сразу гына теге аша алдың да тигенә и сыгып киттең футболга сагат төнгө 12-гә тиктем, 8-гә тиктем, потом уже хәл юк битендә, уже потом якларга ятаһың. Иртәнсәк тораһың, опять укыйһың, укыган вакыттан да шаярып, тегене әйдә, короче, тышта кар булган булһа, кар уйнап, немәшләп, потом унан отработка уже юк битендә, кыш булган булһа, саңгыга сыгып китә торган, саңгыла йөрү, немәштә иде. Шуннан һуң саңгы булмаһа, онда белә, волейбол, футбол битен, короче, теге нидә ала торган битендә. Шуннан унан һуң кайтаһың да, өйгә эштәһең да, короче, тигене уже хәл бүткән, потому что карда йөрүп, аунап биттең. Шулай да, хәлем бүткән булһа да, тотаһың сананы, китәң санашыурга. Санашыган кайтаң уже төнгө 12, нисә 10 онда, короче, ну, даже 12 түгел вакытта, кышта тизрәк нәйтә бит. Сәгать 10:00-да уже кайтырга сагаң, йоклайһың, эртәнсәк торам, шуны һумагараган. Вот. А мен эшләпәм дә, короче, не, халык коям берәү. Алмаз, мына үзең әйтәһең бит инде. Мин башкорт телен нык яратамын, мин патриот дип. Ә нимә һинеңсә башкорт телен коткара алаһың? Башкорт телен коткара ала тик башкорттар гына. Асын әйткәндә, ул кешенең уйнап тора. Мин уйлавым буенча бит, мин бит укытучыларда алмаштырырмын. Безнең авылда бит, Байназар авылында гына түгел. Грубо говоря, безнең авылдарда бит, Башкортстанның райондарында укытучылар ошайтып әйттеләр. Укытучылар, башкорт укытучылары һәм бөтен директорлар күбенчә ошайтып әйттеләр. Башкорт теле һиңә кирәк була, ошонда гына, бел уку йөргәндә генә. Сыккас Уфала ул һиңә кирәкмәй сак дип.
Укытучылар һез улай дип әйтергә тиеш түгел һез. Потому что һез укытучылар бит безнең өчен укучылар өчен пример. Һез безгә тупойский пример бирәгез. Вот һез ондай укытучы, һез үдегез укытучы дип санайсызмы? Һез үдегезнең телегезне артмай, ничә һез дә башкорт теле укытучы булып йөрегез. Һез безне өйрәтәһегез. Ояларга, грубо говоря, бит асын әйткәндә, безне 11 ел буе укытучылар тәрбияләй бит. 11 ел буе. 11 ел буе улар безгә өйрәтләр нимә насар, нимә һәйбәт икән. Әмма ләкин бит һез уже олы кешеләр, хәзерге вакытта бөтенләй стереотипты үзгәртергә кирәк. Үзгәртергә кирәк. Чөнки әлеге вакытта бит безне укытучылар өйрәткәннәр өчен, шулай итеп, безнең башкорт егетләре оялсан, кызлары Мына шундай теге килгәсен иткәс эсән мәштә баштай. Ул вис бүтәнемә ул укытучылар һәм ата-әсәләр өчен. Вис бүтә ошо нәмәгә барган. Ул минең мнение ошо. Кем ул мнение менән не Килешмәй. килешмәй? Ул һеҙҙең нигеҙ? Үҙегеҙ беләгеҙ. Мына мин ишеткәнем бар, укытучылар нисек әйтәләр. Ай, ярай, ул мәһәлләдән сыгып киткән сегенә кәрәк ул дип бергәндә әйтәләр. Шуның ысынлап та укучылар күрәһең, балалар итен уларның психология нимәһе башына алдан ук халылар. Улар шуны ысынлап та шулай икән дип уйлап, бик үк мөһим теге игътибарды бирмәйҙәр үҙ теленә. Мына Казанда нисек? Казанга мин яңараҡ Казанга барып кайткан идем. Казанда мин индем Муравейник дигән неге торговый центрга инеп сыктым. Унда теге Кольцо дигән торговый центрга инеп сыктым битендә. Унда нисек? Унда мин кайда гына барма бөтәһе татар сөйләшә. Мин таксила апарып таштанлар бит Кольцо дигән неге. Теге неге әйтәм, рәхмәт дим бит апарып таштанлар өчен. Ул миңа әйтә теге не исән сау дип миңа әйтә. Шуннан бит мин аңланым, унда бөтәһе бит оялмайдар. Нишлә бит башкортлар бит стереотип буенча ошо укытучыларды тыңлап бит. Ул һеҙгә башкорт теле кәрәкмәйсәк, нәмәкәй дигән кешеләрде вообще уважать итеп нисек уларны тыңлап шул нитә йөрегез. Башкорт телен если ысын патриот булган булганда бит, башкорт телен развивать итәрсен бит. Һеҙгә просто үҙегеҙгә башкортча һөйләшергә кирәк бөтә ердә. Дуҫтарыма башкортча һөйләшегеҙ. Яҙышығыҙ башкортча. Башкорт турбо дигән приложение бар менә минең телефонда. Мин оялмай нимәштәмәй 100 нисә һомга һатып алдым. Миңа 100 нисә һом башкорт клавиатура өсөн Ял түгел миңа 150 һум дим. Белмәм, 150 һумга лучше мин дә барып туалетна бумага грубо алган һәм Мин алдым да просто ул не ялдап тормам, хата алдым шу приложениене. Хәзер мин башкортча яза алам. Стористар алганда башкортча куя алам. Описание беремеке язам тем башкортча яза алам. Әйтте. Шайда. Потом я это авыр тема. Меня критиковать это по-любому, потому что мин может на яңгыш белән кит әйткәннәр. Ну, может, улар мине хәзер яңгыш поймут миңа әйткән. Стопудов шуны нәмәкә алсам. Менә мин әле хәзер ошында әле язылып тора бит, то есть ошоны. Мин әле ошо әйткән һүзләрдән бит, короче, башкорт нәмәкә турында. Кеше бит аңламайынса һәм сразу улай критиковать таштамагыз. Бер тапкыр карагыз. Аңламады икән. 2 тапкыр карагыз. Аңламады икән. Дуҫына үртеп карагыз. Нәмәкә ул әйтергә теләнә икән син һәм әйтеп карагыз. 100 тапкыр, 7 тапкыр карагыз. Аңламайынса. Потом һеҙ миңа потом чтобы тегене критиковать, бля, бу башкортларны унижать дигән Если мин башкорттарды унижать иткән булһам, мин монда әлеге вакытта башкортча сөйләшеп ултырмасын. Башкортча вайндар төшермәсен. Башкортча үлмәк күкрәккә һава өрмәсен. Аңлайсыңмы? Шуны һеҙ иң берсе берәмәкә әйтер алган матур итеп уйлап алыгыз. Дип әйтәм дигәнем инде. Вот шулай. Шунан Алмаз, һинеңсә мөхәббәт нимә ул? Мөхәббәт ул ана теге ул белән нык кыйын һорау. Ләкин матур һорау. Матур һорау базарның матур көнөшө мөхәббәт. Базар вокзал. Так, короче, мөхәббәт ул Мына һинең алдыңда тора бит инде. Йәтеш кенә, кылкай алдында бит. Мин теге мөхәббәт әйтмәйм, то что вот теге әсәһенең балаһына дигән һәм онда атаһының балаһына дигән мак түгел, чисто вот теге бындай отношениены айтайм. Так, ул мына теге когда вот һин, короче, теге, просто теге восхищаешься тем, то что ул һинең эргәңдә булган. Просто мына иногда просто алаһың да карайһың да, короче, или берәргә китеп барган сакта берәй ердә берәмәкә күреп калһаң, шуны исләп, именно нишәп ул минең эргәлә түгел икән дигән һәм агарак. Уны прям теге
косаклага келип кете, короче, упестке келип кете деген хамагарак, эркелетип алга келген хамагарак, ну, шундайрак нейинде ощущение. Что бул хине карахын, хине кыйын болгондо хине звонит, неме болду деп урашын деген хамагарак. Шунан хине уважает инде. Һәм мөхәббәт ул Höyle örmeyin toştum. Min короче bu kılıkayla tarttım diyen ama. Min короче bu kılıkayla verdim o короче. Oynaş kılıkayla. Только прослезил сені уйдарым. Уже... Яра көтәрі, мотор тіп сөйлеп Егер мотор білейін. Шунан, не, бұл мотор оралайын, мотор сөйлеп екен. Шуға, шул, не енді, не тіферен тегенем. Шул кешінде просто, шул кешінен башқа бірін де көрген келмей. Һәм, хин шул кешін ергенде олансақта, хин яртқан бұған ғой. Хин шул кешінен башқа бірін де көрген келмей. Ергенден хоть бірін модель 2025 онда, короче, блин, не знаю, головкай ультра, білмейм, ультра фигура өтіп кетені. Хенген тікісі бен бары бір просто. Хей, да, базардан хен артына қарған можешь, оценить чисто, нифига себе нормально. Симпатияған чисто, короче. Не, яратқан бұған ғой. Хен, оны ты, короче, я просто немәке замутил, блин, жалко, что я с тобой хожу, тип, хен бір қасына оны көдерет мен сақ, потому что хен ол кешіне яратта. Хен ол кешіне просто өзіңнен тұтып, ну, еркеләліп кіне өрткін келей. Бәхетлі еткен келе ол кешіне. Бәхетлі еткен келей. И ол тігі елмайған сақта, хен өзіңнің настроение көтәрілі, короче. Оны алып, просто шайтыр, қосақлап, хайпап, короче, еркелетіп кіне, ну, өртке келейін, шындай кеші. Несе яшыңда бірін стап құрып ештің? Бірін стап құрып, несе ешті олдың. Мен істемем, но мен бәлеке оғайным бай. Ну, мәселен. Мәселен, так. Блин, даже істемем. Тоғылын сыйғас болды мекен, короче. Ненде қадайын ол, кемен ол? Яқ, есім айтыр керек ме? Ну, бұлай. Несе келіп сықты егі шылай? Короче, не... Насар жауырау, короче. Яқ, мен қатты итімем, но тігі қыдықай бір ойын насарын шықтым. Шоға тігі, яқты, алмайын. Ну, біз бәрекейдерден, короче, бізген тігі. Неме, бутылка ойнадым нарыды. Бутылка тігі, бұлай, бақтаршы ұғышайын. Бақтара тұталды, ұғайды. Шоң мағарақпын, короче. Вот. Бақтырышып, обрышып ереден. Бақтыр тұталды, тұрбытын. Упестінің халаны қысаң өйті. Шылай бұды өлі? Ну, грубо говоря. Грубо говоря, я просто батыршыға немештеден, короче. Фу, шахырта тұрмағынан. Фу, немештен. Қылып отырған. Біз упестеді, короче, тігі бітті емай тұрған, не упестілер, или ұшына упестілер, упестілер, емай, ұшына помада тұрып қалар. Қылып отырған. Қыдар фу-фу, мен упестілер. O kadar ne bilem mi? Я не умею просто. Яқ. Яқ. Ярай. Я не бывший. Подловил. Алмаз, мына өтіп келген яңы буаттың яштарына неме айтырға тілейсің? Несік оларға болыр керек бұл дүнияла? Несік оңыш? Самое главное, ол хау болайық. Бар болайық. Топ болайық. Тамақ топ болған. Штан. Топ. Мотивирующий нейінді айтты? Айттың, нейінді? Немеке дейті мен мотивирующий кішімен моторға хелеші оғандағын мотивация ете алам. А былай мен немеке, не кури, а то сдохнешь. Мотивация. Кем ішін ағарра екен, блядь, мен хуйнян?